Хәйрле иртә, мөхтәрәм милләттәшләр. Беренче сәламебез Ирак Пермь шәһәренә очыр. Әйе, дөрес ишеттегез, Пермгә. Чөнки Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Халиков Рафаэль Равилович үзенең матур 50 яшьлек юбилейлы туган көнен нәкъ Пермдә вакытында каршы ала. Шуның өчен шит җиргә булган чакта аны бәйрәм көнендә үз туган телендә яңгыраган котлаулар җылытыр, якыннарын янында булган сыман хис иттерер дип өметләнеп, хатыны Руфия Равильевна, улы Рөстәм, кызы Регина ихластан котларга булдылар. Минем яраткан тормыш иптәшем, күркәм табигать кочагында үскәнгәдер, хылкы да бик матур аның. Уйы да, буйы да, йөзе дә, акылы да таң калдырырдай бу егетне бер күрүгә үк гашык булдым мин, дип яза Руфия апа. Шушы көндә үк аңладым, бу минем язмышым. Озак та узмыйча без гаиләбезне кырдык. Мәхәббәт җимешләребез булып 3 газиз балабыз туды. Күрсәгез иде сез ничек шатланганын ул чакта Рафаэльнең. Анардан да бәхетлерәк кеше юк иде төсле. Бүген инде тормышыбыз тулы, гаиләбез ныклы. Яраткан ирем минем өчен һаман шундый ук матур, шундый ук җылы кочаклы ярым. Сөеклем, менә инде сиңа 50 яшь тула. Бу юбилейны гомер уртасы диләр. Димәк, әле тагын шул кадәр бергә яшәп, бу дөньядан тәм табып, сөеп, балаларыбызны башлы күзле итеп, оныклар күрү бәхетенә дә ирешербез. Иртә торып бүген хатлар яздым. Ирак шәһәрләргә очрам. Әле ярый син бар дөньяда дип, көндезен дә, төнен дә торам. Рәхмәт сиңа, иркә назың өчен. Һәр чак олы терәк булдың син. Минем өчен иң кадерле кешем, ныклы таянычым булдың син. Юбилеең белән сине котлап, кочасы бик килде иртәдән. Йөзләреңнән тик бер үбеп алып, бүләк бирер идең киштәдән. Ярар, ашыктырмыйм гомерләрне. Син кайтканын сагынып көтәрмен. Аннары бәйрәм табынына мин чакырып, сине илтәрмен. Әткәйбез, туган телебездә бәлки татлы сүзләр сиңа дип таба да алмабыз. Чөнки күбрәге русча сөйләшергә ияләштек. Тик нинди телдә генә булмасын, белсин, синнән дә якынрак, синнән дә кадерлерәк безнең өчен бу дөньяда кеше юктыр. Рәхмәт сиңа. Саулыгыңны кызганмыйча, безнең бар әйберебездә булсын дип гелешлисең. Утыр әле әти, яннарыма. Үсеп җиттек инде, сизмәдең. Бер генә дә авыр миңа диеп, уйларга да сәбәп бирмәдең. Синең хакта кырыштыр бу диеп уйлый идек бала чакларда. Армый идең. Эштән кайтып та син уйный идең безнең яннарда. Бүген синең гүзәл юбилеең. Алда әле бәйрәм күп булыр. Алла бирсә синең бар хыялың, шын тормышка ашыр һәм туыр. Хөрмәтле Рафаэль Равильевич, алда яңгыраячак җыр сезнең күңелләргә хуш килеп, туган якларыгызны, якыннарыгызны сагындырыр дип өметләнеп калабыз. Бәхетле булыгыз. Аккан сулар кебек, әле генә идең яшьлектә. Моңсуланма гомер көзең җиткәч, шал чәчләрең бигрәк килешә. Гүзәл чорың гомерең уртасы, алтын төсле матур бер чорың. Юбилеең белән котлап сиңа, бүләк булсын әле бу җырым. Мәхәббәтнең татлы җимешләре бүген сиңа терәк тормышта. Янәшәңдә дуслар туганнарың, сакланырлык синең язмышка. Güzel şırım
Güzel şırın bәхет ağaçının Җимешләрен таптыр вакыты Яшә җирдә изгелекләр кылып Иң зур бәхет безнең өчен шул Güzel şırын гомерең уртасы Алтын төсле матур бер шырың Юбилең белән котлап сиңа Бүләк булсын әле бу җырым Güzel şırın гомерең уртасы Алтын төсле матур бер шырың Юбилең белән котлап сиңа Бүләк булсын әле бу җырым Бүләк булсын әле бу җырым Рафаил Равил улы Халиковның бу дөньяда яшәгән төп асыл мәгънәсе булып торган балалары бәйрәмендә читтә калмыйлар. Ә инде чын күңелдән ашыгып, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Улы Рамил, килене Рәмзия, оныгы Ралина безне почтага алдагы хатны язганнар. Әтием минем горурлыгым. Һәр кемнең туган йорты, гаиләсе була. Гаилә ул сине яклый, саклый торгандыр я. Бу уяда кеше үзен тыныч, усаллыклардан сакланган итеп тоя. Һәр кемнең тормышы туган йорттан, гаиләдән башлана. Гаиләдә генә балалар дөрес тәрбия ала. Җир йөзендә иң якын кешеләр әти, әнидер. Әни үзенең назын бирсә, әти һәр яктан терәк булып тора. Әтиләрнең канат астында үзеңне көчле һәм иркен хис итәсең. Минем әтием дә бик яхшы, олы җанлы, әйбәт әти. Минем әти-әнием безне бик яраталар. Мин шатлыгымны да, борчуларымны да аларга сөйлим. Алар мине аңларга тырышалар. Безнең гаилә бик тату һәм бәхетле. Әти-әнием өйдә тынычлык, ярату булсын өчен бик күп көч куйдылар. Безне яхшылык белән начарлыкны аера белергә, кешеләр белән уртак тел табарга, тыңлаучан, хезмәт сөючән һәм намуслы булырга өйрәттеләр. Әтиебез үрнәк гаилә башлыгы. Аның кулыннан килмәгән эш юк. Кадерле әтием, яраткан бабакам, сине ихлас күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, кырыштайнык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телим. Сабыр хылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Мин сиңа берне генә телим. Саулык, саулык. Саулык ул озын гомер, бәхет һәм мәхәббәт нурының тамчысы. Күңел күгеңдә көндә кояш, көндә яз булсын. Әтиемнең туган көне, мин яныңда булырмын. Табыныңа кайнар чәйне ясап әткәй куярмын. Һәр вакытта күңелем белән мин әтием янәшә, газизкаем, бәхет татып 100 яшькә кадәр яшә. Сиңа сыкланып карыйбыз, бар яктан үрнәк алып. Кытлыймын туган көнеңдә йөзеңнән үбеп алып. Хөрмәтле Рафаил Равилевич, улыгыз гаиләсе белән юллаган бар теләкләргә дә без ихластан кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз. Туган көнең синең бүген әти, картлык шатлык түгел димәле. Әни белән бергә
әлі. Туған күнің бүгін, ғазиза дейбіз. Қабыл етсін Құдай тілекні, бізге керек болып, үйге тірек болып, яшәді yüzге жеткенше. Әні үшін har şaq buldun terek, bizning үшін buldun gül örnek. Sen bulganda yürde baxetli biz, sen bulganda dünya tügerek. Tuğan günün bugün, gazize biz. Qabul etsin Xuday dilekni, bizga kerak bo'lib, uyga tirak bo'lib, yashadi yuziga жеткенше. Yazmış diyen aşı durmuş jile, türlü yaktan seni sınadı. Birişmeden tigizlere kaldı, şal şeşlerin mangay sırları. Tuğan günün bugün, gazize biz. Qabul etsin Xuday dilekni, bizga kerak bo'lib, uyga tirak bo'lib, yashadi yuziga жеткенше. Bizga kerak bo'lib, uyga tirak bo'lib, yashadi yuziga жеткенше. Bizga kerak bo'lib, uyga tirak bo'lib, yashadi yuziga жеткенше. Рафаил Равильевич Халиков хөрмәтенә безнең почтага Яңа Кулат кавылыннан да хат килде. Кыдасы Сыддыков Амирҗан Исмаилович һәм кыдагысы Нурия Лижановна, Казан шәһәреннән уллары Рафаил, хатыны Әлфия, уллары Альберт һәм Алина сезне, Рафаил абый, нык хөрмәт итеп, теләкләр җиткерергә булдылар. Якты йөзле, ачык күңелле кыдагыз. Салкын кышларның аппак карларына күмелеп килгән юбилей бәйрәмең кытлы булсын. Сиңа без иксез шиксез шатлык, гаилә бәхете, бар эшләрендә дә уңышлар телибез. Яз айының назлы чәчәкләре ак бәхетләр сиңа китерсен. Шатлык, куанышлар, сәламәтлек, озын гомер Ходаем бирсен. 50 яшь ул күпме, азмы, әйтә алмыйбыз күрәсең. Үзең яшәп карамагач аны каян беләсең? Карап торабыз да үзеңә, яп-яшь бер егет кенә. 50-не бирерлек түгел, күп дигәндә 25 я 30 кебек кенә. Янәшәңдә кәләшең дә карап туймаслык сезне. Әллә инде туйыгызга дәштегез бүген безне? 50 дибез. 50 бит ул бер түгәрәк сан гына. Ил уртасы дип әйтәләр, 50дә булсаң гына. Ил уртасы, ил тоткасы, кемлегеңне тыр белеп. 50 яшь ул күп тә түгел. Бары 50 җыр кебек. Җырлый гәле. Әйдә кыда, җыр күтәрә күңелне. Җырлый-җырлый йөзне тутыр. Яшә тагын 50-не. Кадерле Рафаил Равильевич, кыдаларыгызның музыкаль бүләге чыннан да күңелне күтәрә торган җыр. Әйдәгез, бергә тыңлыйбыз да, кушылып җырлыйбыз да.
Димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бәхетле елларны үстәсен. Дәвам итәбез. Бүген үзенең алтын юбилее 50 яшь тулу көнен әйтеп үткәнебезчә Рафаэль Равил улы Халиков каршылый. Пермь шәһәрендә эш урынында уянып, ул әлеге видеоны карар дип өметләнәбез. Чөнки бәйрәм иртәсен бизәп, аңа якыннары матур теләкләр юллаганнар. Кайнанагыз Румия Юнусовна, абыегыз Рәшит Алимҗанович, энегез Рамис Иршатович сезнең хакта шундый сүзләр язганнар. Рафаэлем минем гаиләмә беренче кияү булып килде. Ләкин беренче көннән үк без аның белән мәзәкләрдәге шикелле теща белән зять түгел, әни белән ул була алдык. Кызым Руфия белән 1991 елда тормыш кырып җибәреп, бүгенгесе көнгә әлхәмдүлилла 2 ул, 1 кыз үстереп, матур гомер кичерәләр. Рафаэль әни диеп, һәр вакытыдан кайтуга хәлләремне белеп, садака китерә. Мин мең рәхмәтле Ходаема, минем кызым Руфиягә шундый татлы, матур ир биргәнгә. Рафаэль улым, котлыйм сине матур юбилеең белән. Сиңа эшеңдә җиңеллек, гаиләңдә тынычлык һәм бәрәкәт телим. Алдада бер авыздан булып матур яшигәле. Киявемә 28 ел элек мин ышанып бирдем кызымны.
Аклады ул аңа багланылган ана күңле ышанышымны. Төрле хәлләр булды ул тормышта, ләкин киявем һич сынатмады. Әни дигән сүздән башка бер дә сүзләр миңа таба атмады. Хөрмәт итеп, хәлләр белешеп без яшибез бу якты дөньяда. Насыйп итсен бары бәхетләргә күмелеп яшәүләре алда да. Алтын юбилейда теләкләрем бик күп алар, ләкин мөһиме җитәргә 100 яшеңә кадәр аклап изге кеше исеме. Кадерле Рафаэль Равилович, якыннарыгызның бар теләкләре чынга ашсын, алда бәхетләргә төренеп яшәгез. Килсә кунак китсә ерак кияү түгелмен, шидият түгелмен, түгелмен. Бик хөрмәтле кияү булып яшим бүген мин, яшим бүген мин. Яшик шулай гәрәләшеп, дуслар торсын көнләшеп, һәрбер кайты үзе бәйрәм сүзләре бетми сөйләшеп. Шундый әнкәйләр барында кияү булып торулар, үзе бер бәхет, үзе бер бәхет, үзе бер бәхет, үзе бер бәхет. Хуш исберки ишләре тәмле табыннан, кияү тәмле ярата дип күңел салынган. Кияү килү зур мәшәкать бәлеш салынган, шәй кайный үй жылы мунча ягылган. Яшик шулай гәрәләшеп, дуслар торсын көнләшеп, һәрбер кайты үзе бәйрәм сүзләре бетми сөйләшеп. Шундый әнкәйләр барында кияү булып торулар, үзе бер бәхет, үзе бер бәхет, үзе бер бәхет, үзе бер бәхет. Кыз баласы күз алмасы янымда гына, сус итмәсәң назламасаң чәчәгә сула. Нәселе былбыл булганга кияүләр уңа, минем кебек бик бәхетле хөрмәтле була. Яшик шулай гәрәләшеп, дуслар торсын көнләшеп, һәрбер кайты үзе бәйрәм сүзләре бетми сөйләшеп. Шундый әнкәйләр барында кияү булып торулар, үзе бер бәхет, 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 үзе бер бәхет. Халиков Рафаэль Равилович хөрмәтенә алдагы котлау хаты яңгырый. 1969 елның 8 декабрендә Равил һәм Расимә Халиковларның гаиләсендә икенче бала булып күркәм малай дөньяга аваз салган. Мәктәпне тәмамлап СПТУда шофер һөнәрен үзләштерә. 30 елдан артык КАМАЗ машинасында төрле тармакларда эшләп килә ул. 1991 елны апам Руфия белән гаилә коралар. Ул чак бүген дә хәтеремдә. Без өчәү бергә гел булып үскәнгә, миңа апамны бик авыр булды яныбыздан җибәрергә. Туйдан соң да жизни белән сүзләребез туры килми иде. Тик аларның арасында булган мәхәббәтләре минем җанымны тынычландырды. Жизни апамны тик камап яшәде һәм бүген дә бик матур яшиләр алар. Шул ук елны беренче мәхәббәт җимешләре уллары Рамил туды. 1998 елны икенче уллары Рөстәм, ә инде 2010 елны көтеп алынган кызлары Регина туды. Тулы гаиләдә әти-әниләрен хөрмәтләп яшиләр. Менә инде Рамил армия сафларыннан кайтып үз гаиләсен булдырды.
Киленнәре Рәмзияне үз кызлары сыман каршы алдылар. Рамил белән Рәмзия озак та көттермичә онык бүләк иттеләр. Ралиночкабыз һәр чак бабакасын сагынып көтеп ала. Бүгенгесе көндә җизнәм ике яклап әнисен дә хөрмәтләп яши. Кызганычка каршы әтисен Равилкаданы соңгы юлга озаттылар. Бар кылган изгелекләре өчен Аллаһ Тәгалә аңа әҗр савапларын насыйплар кылсын. Кадерле җизни, абыебыз, котлыйбыз алтын юбилеең белән. Гомер тауга менеп төшү. Тау түбәсе кыядыр. Кыя тик кыю кошларга, бөркетләргә оядыр. 50 яшьтә син кыяда, күзеңне очлы чагы, болытларга атылырга канатың көчле чагы. Бәйрәмең торсын җим булып, бер алтын бөртек булып. Ходай бирсен, озак еллар яшәргә бөркет булып. 50 яшь бит, әле матур гомер, борчылма син килгән картлыкка. Исәнлекне күбрәк бирсен Ходай, калган гомер үтсен шатлыкта. Кызыкма син байлыкка, саулык бирсен Ходай нык. Саулык китсә алтын да чүп, саулык җирдә зур байлык. 50 яшең тулсын, күңелең картаймасын, йөрәктәге дәртең белән мәңге яшь булып калсын. Авыруны белми яшә, бул һаман үз көчеңдә. Сине исән имин күрү, бәхет безнең өчендә. Иң изге теләкләр белән, балдызың Гөлсинә гаиләсе белән. Кадерле Рафаил Равилович, ихластан бар теләкләргә кушылабыз. Бәхеткә теренеп, алда гомер кичерүегезне теләп калабыз. Музыкаль бүләк сезнең өчен яңгырый. Кайчак килсәк, ишек ачык була. Каршылыйсыз, ачык йөз белән. Авырлыклар җиңеләеп китә. Сезнең әйткән җылы сүз белән. Рәхмәт җизни, ярдәмнәрең өчен. Кылганнарың һәр чакка кына. Насыйп булсын бергә яшәүләре. Гомер буе гөрләп шат кына. Җизни апам, пар аккышлар кебек, матур үтсен гомер юлыгыз. Балалар һәм оныклар беләнге, бәхет күлләрендә йөзегез. Рәхмәт җизни, ярдәмнәрең өчен. Кылганнарың һәр чакка кына. Насыйп булсын бергә яшәүләре. Гомер буе гөрләп шат кына. Саулык муллык, юлдаш булсын алда. Кабул итегез шул теләкне. Безнең өчен бик тә кадерлесез. Бик тә якын, бик тә кирәкле. Рәхмәт җизни, ярдәмнәрең өчен. Кылганнарың һәр чакка кына. Насыйп булсын бергә яшәүләре. Гомер буе гөрләп шат кына. Рәхмәт җизни, ярдәмнәрең өчен. Кылганнарың
1969 елның 8 декабрендә иң кадерле кешебез, жизни, бажам Рафаэль Равилович Халиков дөньяга килә, дип башлаганнар үз язмаларын Хайровлар гаиләсе. Бажагыз Рамил Ринатович, балдызыгыз Розалия Равиловна, балалары Илназ һәм Азалия. Безгә жизни белән дә, бажам белән дә нык уңды. 2004 елда бу гаиләгә официаль килеш кияү булып килгәч, мин иң өлкән бажам белән танышып, аралашырга тотындым. Ул беренче көннән үк үзенең өлкән булуын, баш булуын күрсәтергә тырышты. Гаиләдә аның сүзен тыңлап, өстен куеп яшәгәннәрен аңладым. Бер туган апа-сиңел ирләре булганга, безгә әлбәттә кайгыда да, шатлыклы көннәрдә дә гел бергә булырга туры килде. Рафаэль бажам ул төпле киңәшен, кирәк чакта вакытлы ярдәмен дә кызганмыйча яши. Хәленнән килгән кадәр шалтырата, хәл белешә. Без аны барыбыздан нык яратабыз һәм хөрмәтлибез. Бажам, менә синең алтын юбилеең җитте. Бу гомерләрнең билгеле булганча уртасы диләр. Без юбилееңдә сиңа исәнлеккә төренгән озын гомер, бәхет, шатлыклар телибез. Алда да кәефеңне төшермичә, эшеңдә тынычлык белән эшләп йөреп, матур көн күрергә язсын дибез. Апабыз белән бер авыздан балаларыгызның бәхетенә төренеп, оныклар күрү бәхетенә ирешеп, бриллиант туйларыгызга барып җитегез. Ашыкма син вакыт. Тукта димин. Үтә торсын көннәр, айларың. Һәр мизгелең сагынырлык булсын, якты эз калдырсын елларың. Ашыкма син вакыт. Ашыктырма гомер агышын. Йөрәгең тойсын дөнья рәхәтлеген, һәр бер көннең яңа балкышын. Сыкланыплар яшә әле, яшә. Һәр бер туган яңа таңыңа, якты дөньяларның матурлыгы сөйе булып ятсын җаныңа. Моңнар булып ятсын. Күңелеңнән ургылсыннар сөю җырларың. Шул җырларның сине сихерләп тибрәтсеннәр йөрәк кылларың. Ашыкма син вакыт. Тукта димим, үтә торсын көннәр, айларың. Газизларың өчен син бик кирәк. Тик саулык бирсеннәр елларың. Кадерле Рафаэль абый, якыннарыгызның бар теләкләрен матур җыр дәвам итә. Әйдәгез, бергәләп тыңлыйк әле. Бүген бит бажайның туган көне. Бу юлда күрешүне көтеп алдык сагынып, гомергә булсын, гомергә ярый әле язганы безгә яшәргә бажай булыр. Яхшы яшәйбез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый бажайлар бар ни булса да без бергә. Яхшы яшәйбез әле дип шатланам мин һәр көнегә. Әлдә шундый бажайлар бар ни булса да без бергә. Бәйрәмнәрдә генә түгел, сынауларда гел бергә. Шулай гына булсын, әйдә ни җитә соң яшәүләргә, иңнәрне куеп иңгә. Яхшы яшәйбез әле дип шатланам мин һәр көнегә.